Эшләбез, да? Буларак ачылган 1986 елда ачылды мәктәп музей. Ә инде аерым отдельный юрлицо буларак ачылды 2003 елның июнь аенда. Бу айлыкны үткәрү өчен зур тырышлык куйдык. Чөнки монда инде дөресен әйткәндә Сәрдә бик күп өлеш кертте инде үзеннән, Сәрдә Крәшен Сәрдә савыл зур өлеш кертте. Ну, бездән башка бик булмаган да, чөнки музей да бар бит, безнең клуб та эшли, Аллага шөкер, мәктәп тә эшләп тора бу көндә. Язучылар белән очраштылар. Менә выставка эшләде безнең шушы күргәзмә шушы чарада. Менә инде бүген соңгы көнгә нигә концертка дип килдек. Шуңа күрә төрле милләт кешесеннән төрле матур эшләр. Мәсәлән, ул безнең башкорт кызы, монысы татар кызы, монысы керәшен кызы, монысы рус кызы, монда украин кызы утыра. Әнә алар алда матур атларына куелган. Булып эшли. Монда финнолог, чуашлар, марилар, грузин кызы һәм монда качып матуррак үзбәк кызы. Кем дисез? Үзбәк. Ә, үзбәк. А, боларның артлары да бар икән бит. Бар. О. Алдашмабыз, ташлашмабыз, алда гомерләр булса шул, алда гомерләр булса шул. Ансамбле менә бер атна элек кенә оешты. Менә без анда яңа җырлар өйрәнергә тырышабыз. Яңа кешеләр килделәр. Әле без яңа танышып кына өлгердек. Безнең художественный җитәкчебез Ләйсән Камилевна. Менә ул. Питрәч керәшеннәр айлыгында оешты бит инде сезнең ансамбль. Сез питрәчләр түгелдер бит? Без монда өч кеше Питрәч районыннан. Өчебез. Ага, күзәтеп бардыгызмы Питрәч айлыгын? Керәшеннәр айлыгын? Күзәтеп бардык. Бу кыска гына вакыт эчендә барлык матурлыкны да күреп бетереп булмый инде ул. Бер ай эчендә генә инде. Ләкин оештырылган менә бу күргәзмәләр, оештырылган бу кичәләр бик күңелгә ятты. Горур сөйләш. Кирәк икән хаким телләр торсын көнләшеп. Иренмә син, туган, туган телнең асыл байлыкларын ачарга. Без ваемсыз булсак, чит-ят сүзләр хәзинәңне әзер басарга. Айлык безнең өчен бик сөенеч булды. Шушында керәшеннәрнең айлыгы булуы. Узган атна безнең Кулларыңа каләм алсаң дип исемләнгән клуб түгәрәгенең җырчы шагыйрьләре монда шигырьләрен сөйләделәр. Шигъри инешләр дип исемләнгән кичә узды. Без бик сөенеп килдек. Шундый матур, шундый якты, шушындый йортта, шушы керәшен айлыгының кысаларын без бик теләп, бик теләп катнаштык. Кемнәр малай соң? Мама, папа, кто фамилия-то? Вот. Кибәчникеләр, скажи. Вот так скажи. Марта котлай, карендәшләрнең берләшүе, җырчы Җәкәүнең әле җотлай, җырчы Җәкәүнең әле җотлай. Бәйрәмебезнең олы кунаклары. Бүген безнең җырчы Җәкәү йортында зур вакыйга. Без бер ел буена Питрәч керәшеннәре айлыгын уздырдык. Бу гомумән безнең яңа традициябез. Без быелгы елдан һәрбер район, шәһәрнең керәшеннәренең айлыкларын уздырып барабыз дигән проект башладык. Һәм бу проектны төкле аяклары белән, җиңел аяклары белән Питрәч районы башлады. Шуңа күрә менә аякларыгыз җиңел булып, бүтән районнарга, бүтәннәргә, бүтән төбәк керәшеннәренә үрнәк булып, аларга бүтән район керәшеннәренә югары планка куйдылар питрәчләр дип саныйм. салу өчен егетләр дә кызларны төшереп җибәргән. Әйдәгез әле анчы тик утырганчы, тиз генә бармак басып уйнап алыйк. Фанер яна, фанер. Менә булган, менә хәзер. Давай. Буларны әтәч чылында чиктек. Үзем чигәсем килеп, бурычлар чиккән моны. Менә безнең чигеше. Менә без чигәм әле хәзер дә мин. Өч бала, өчесе дә районда торалар. Үзем генә торам өйдә. Исемең ничек синең? Ольга Харитонова Ольга Борисовна. Ольга. Иреңдә икона бармы тәреп? Бар, безнең тәредә бар. Без керәшеннәр ич. Без бит чукынабыз. Кайдан калган? Әниеңнән? Әниләрдән, әниләрнең аналарыннан. Сезнең өйдә шундый тәреп? Әнинең, без нәнәй дип әйтәбез. Әнинең, менә минем мондыем да бар. Менә бу. Буны хәзер инде үлгән кеше өстенә каплыйлар, өйгә куймыйлар инде. Ә алдан бу чаршау булган. Киленнәр чаршавы булган менә бу. Мин дә йөрергә тырышырмын, һәрберсенә күңелгә салып куйдым. Монда бу җире йомшаграк, монда бу җире әйбәт, бу җегетләрне укытырга кирәк икән дигән уйлар шулай күңелгә кереп калды. Һәрберсен теркәп барып, Фәрит Хәйрулловичка, президентка җиткерик. Сез ялгыз түгел, бу безнең республика, кунак түгел без, һәрбер өлеш, һәрбер кеше үзенең өлешен кертсен, бергә-бергә бу эшләрне күтәрик. Хәерле, матур еллар булсын. Бәрәкәтле эшләр булсын, бу җыелуларыбыз юкка булмасын.